Я за спорт, за здоровый образ жизни. Бар гомерен яшь буынны укытуга багышлаган. Бүген хаклы ялда булган 64 яшьлек хезмәт ветераны Рәсимә Ялалова спортны яшә үрәүше итеп сайлап, изгелек үзәге оештырган Скандинавия йөрү тренировкалары үтү турында ишетү белән теләп йөри башлаган. Для нас, пожилых людей, для пенсионеров, очень важно следить за своим здоровьем, заниматься спортом. Но это лично только не всегда получается. А вот когда коллективно, всегда интереснее. И вот 13 июля, когда мы собрались в прекрасный наш парк отдыха, чтобы начать заниматься, мы были очень рады. Это нам помогает в профилактике заболеваний. И особенно в наше время актуально это борьба с ковидом. Мы будем бороться, мы будем побеждать этот ковид. Әлеге спорт түрі районда үзәкнең Русия Федерациясы президенты игълан иткән проектта катнашып, грантка ие булу нәтиҗәсендә барлыкка килде. На выделенные деньги мы купили палки специально для скандинавской ходьбы, термоса для питья воды во время тренировки и браслеты для измерения давления, пульса и сколько шагов прошагал человек во время тренировки. На выделенные средства также мы наняли и обучили специалиста, тренера для обучения желающих на скандинавскую ходьбу. Палки ставим перед собой, поднимаем ноги. Раз, два, три. Һәр дәрес махсус белемле инструктор Ноиля Газизованың ныклы контроле астында үтә. Тренировкалар башланганча инструктор һәр кешегә Скандинавия таякларын, белезекләр тарата, кул-аякларга файдалы булган күнекмәләр эшләтә, дөрес итеп таякны тотарга, йөрергә өйрәтә. Занятия у нас проходят в среднем 40 минут. Перед каждым занятием у нас обязательно идет разминка 10-15 минут, затем основной курс занятий и в конце каждого занятия заминка. Выполняется пару упражнений для завершения нашего тренировочного дня. Скандинавия йөреше өлкәннәр өчен физик күнегүләрнең иң яхшы төрләреннән санала. Ул физик активлыкның бер формасы булып тора һәм барлык яшьтәге кешеләргә туры килә. Шул хәтле охшай безгә бу скандинавский ходьба дигән күнекмәләр. Монда килгәндә велосипед белән киләм, монда йөрибез, аннан кайтканда да велосипед белән кайтып китәм. Ерактан түбән яркәдән дигәчтән бик рәхәт. Моны оештырган кызларга зур рәхмәт. Безне чакырганнары өчен, безгә шушындый күнекмәләр күрсәтеп, безнең сәламәтлекне кайгыртканы өчен зур рәхмәт кызларга. Сәламәтлек ягыннан Скандинавия йөрүе гәүдә авырлыгын киметү, кан йөришен яхшырту, кан тамырларын чистартуның яхшы ысулы булып тора. Моннан тыш ул йөрәк мускулларына күнекмә ясый, хәл торышны яхшырта, йокы режимын җайлаштыра, эмоциональ киеренкелекне юкка чыгара. Дәресләр атнасына 2 тапкыр бушлай үткәрелә һәм бирегә йөрүгә теләүчеләр 5-1299 телефон аша язылырга, яисә югары Ярки авылы, Пушкин урамы 3-нче йорт адресы буенча изгелек үзәгенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ойгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.